Исәрмесез, біз алдыбызға қойылған бурычларны кеңешләшеп, бергә хәл итәчәкбез. Россия президенты Владимир Путин федераль җыенга еллык юлламасында Россия халкына шулай дип белдерде. Президент демографияны яхшырту, гаиләләргә ярдәм итү, хәерчелеккә каршы көрәш буенча йөкләмәләр куйды. Очрашуда сенаторлар, Дәүләт Думасы депутатлары, төбәкләр җитәкчеләре, федерация субъектлары, парламентлары җитәкчеләре катнашты. Манеж залындагы сөйләшү пандемиягә каршы көрәш мәсьәләсеннән башланды. Владимир Путин 1 сәгать ярымга якын сузылган чыгышының 10 минуттан артыгын ковидка каршы торган табибларга, волонтерларга, укытучыларга, эшмәкәрләргә рәхмәт әйтүгә багышлады. Ковидны тулысынча җиңү өчен бердәм рәвештә прививка ясатырга өндәде. Здравоохранение должно развиваться на новой платформе. И новая платформа и новые технологии должны дать дополнительный импульс для того, чтобы решались те проблемы, которые всегда сопровождались очереди, отсутствие специалистов. Я имею в виду телемедицину, искусственный интеллект. И вот летом будет посвящен заседание даже этому Государственного совета. Җомга көнне республика парламентарийлары 6-нчы чакырылыш Дәүләт Советының 21-нче утырышына җыелды. Төп мәсьәлә хөкүмәтнең узган елгы эшчәнлеге турындагы хисап. Депутатлар шулай ук гамәлдәге транспорт салымы, мәгариф турындагы республика законнарына төзәтмәләр кертте. Татарстанның икътисади нигезе республикага пандемияның тискәре нәтиҗәләрен киметергә мөмкинлек бирде. Бу хакта утырышта Алексей Песошин белдерде. Премьер-министр хөкүмәтнең узган елгы эш нәтиҗәләре буенча хисап тотты. Сәүдә өлкәсендә шикләүләр, нефть чыгару кимү, башка күп кенә факторлар башлангыч планнарга кире йогынты ясады. Республика кичектергесез ихтыяҗлар өчен 2 миллиард ярым сум акча, 17 миллиард ташламалы кредит алды. Федераль ярдәм исемлегенә кермәгән предприятиеләргә республика булышты. Сәнәгать җитештерүе күләме 2 триллион 700 миллиард сумнан артык тәшкил итте. Эшкәртү сәнәгате уртача 2%-ка якын үсеш бирде. Шикләүләргә карамастан, агросәнәгать һәм төзелеш индустриясе уңышлы эшләп килде. Хәтта катлаулы елда да проблемалы 7 йорт төзелеп бетте. Быел проблема тулысынча хәл ителәчәк дип ышандыра Алексей Песошин. В работе остается 13 объектов на 2500 дольщиков. В текущем году планируем проблему обманутых дольщиков полностью закрыть. Уважаемые депутаты, ключевым направлением реализации стратегии Республики Татарстан до 2030 года является агломерационный подход. Агымдагы елга планнарының тагын берсе цифрлаштыру. Ул икътисад үсешенең этәргече булырга тиеш. Республика президентының 44 программасын гамәлгә ашыру дәвам итә. Коронавируска каршы вакцинация темпларын 2 тапкыр арттыру зарур. Республика халкының күмәк иммунитеты формалашсын өчен көненә 10 мең кешегә прививка ясатырга кирәк дип саный Рөстәм Миңниханов. Федеральный бюджет представляет эти вакцины бесплатно. Это, если бы нам надо было покупать, это огромные деньги. Это благодарность нашему федеральному правительству. И то, что президент такую задачу страны поставил, значит, огромное количество наших медработников уже за счет нашего республиканского бюджета проводят эту работу. Люди просто должны прийти 2 раза и получить вакцину. Приложение к нему, Алексей Валерьевич, мы сделаем вот те, что прозвучали еще раз, для того, чтобы правительство держало его на контроле. Президент, парламент рәисе, Дәүләт Советы депутатлары Татарстан муниципаль берәмлекләр советының 15 еллыгына багышланган тантанада катнашты. Президент программаларының урыннарда уңышлы гамәлгә ашырылуы билгеләп үтелде. Җирле инфраструктураны яхшырту, авыл җирендә яшәү шартларын яхшыртуда Россия президентының федераль җыенга юлламасы киләчәккә яңа мөмкинлекләр ача. Аларны тормышка ашыруда җирле советлар депутатларының да активлыгын таләп итә. Газлар кергән, авыл җиренә килгән, кешеләр яңа өйләр төзиләр, ялгызлар бар, әбиләр бар, әле кемнәргә газ кереп бетмәгән. Менә аларга уже бушлай газ кертү, ул аларның гаилә бюджетына бик күп экономия ясак. Чөнки өйгә газ кертү 60-70-80 меңгә төшә. Күп кешеләр аның хәле акча юк. Менә бу безнең күптән көтелгән хәбәр иде. Без монарга бик шат. Фәрит Мөхәммәтшин Буада халыклар дуслыгы йортын ачты. Парламентарийлар балалар рәсем ясый республика конкурсы барышында игътибар белән күзәттеләр. Бүгенгә менә шулар. Парламент хәбәрләре белән сезне киләсе атнада таныштырырбыз. Ә бүгенгә сау булыгыз.